Чехалларын нишек синең иртән үтте, көнен нишек үтте? Аллаға шүкір. Жыршы Гүлназ Асаева иҗади һәм шәхси тормышындагы кызыклы вакыйгалар турында сөйли. Ул Шаян ТВ каналының социаль челтәрләрендә чыгучы килде китте шоуның 10-нчы кунагы. Узган елның сентябреннән күрсәтелә башлаган тапшыруны 50-70 мең кеше даими карап бара. Мин дә шулай җавап бирер идем дип әйтә торган шундый бер момент бар бу шоуда. Инде безнең караучыларыбыз да менә мин сезнең шоуда катнаша аламмы икән дип яздылар. Килде китте шоудагы әңгеме тамашачы гына түгел, кунак өчен дә бик кызыклы, хәтта шок катыргыч килеп чыга. Ул үзе турында яңалыклар да белеп кайтып китәргә мөмкин. Программаны әзерләүчеләр алдан җентекләп кунакның тормышындагы вакыйгаларны өйрәнә, шуннан чыгып аңа төрле сораулар бирәләр. Җавап дөрес булмаса, җәза үтәргә туры килә. Фотосессия өчен Казандагы иң матур урыннарның берсенә обзор. Бер минутлык видео язмалар YouTube-та гына түгел, Шаян ТВ-ның башка социаль челтәрләрдәге сәхифәләрендә дә тамашачыда зур кызыксыну уяткан. Аларны 15 яшьлек Зәйнәп Хөснуллина төшерә, Казанның иң матур һәм игътибарга лаек урыннары белән таныштыра. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры, Милли китапханә, Бәшир Рәмиев исемендәге IT-парк. Алдан ук без инде кая баруын карыйбыз һәм анда мәгълүмат эзлибез ул урын турында, тамашачыга сөйләргә кирәк бит инде. Шунда килеп, төшерә башлыйбыз. Съемкалар ничә, бер сәгать барадыр инде. Сезгә нинди персонаж күбрәк ошый? Миңа калса, менә бу персонаж иң матуры. Тагын бер уңышлы яңа проект «Распаковка». Монда 13 яшьлек Кәрим Галиев төрле уенчыкларның сыйфатын тикшерә. «Распаковка» бик кызык рубрика. Яш үсмерләр дә, балалар да аны яратып карыйлар. Чөнки үзебезчә отзыв калдырабыз видеода, әлбәттә. Һәм аның төсен карыйбыз, сыйфатларын әйтәбез, яхшы сыйфатларын һәм начар сыйфатларын. Шаян Әлюбба, Койрыклы җырчылар, Шаян Рәссам кебек проектларда социаль челтәрдә аеруча тиз популярлык казанган. Аларның кайберләре туган телләрен саклау комиссиясе ярдәме белән дөнья күрде. Соңгы бер ел эчендә бу тапшыруларны 2 миллионнан артык кеше карый. Сентябрь аеннан YouTube өчен махсус проектлар булдыра башладык. Шул вакыттан бирле инде без аеруча үсеш күзәтеп барабыз. Аннан шул вакыттан бирле безнең каналга 7 меңнән артык кеше язылды. Әлбәттә, чит илдән дә тамашаларыбыз бар. Ул Киргизия, Үзбәкстан, Казахстан илләре кебек. Ярты ел ішінде Шаян ТВ-ның YouTube каналындағы язылушылар саны 20 мыңнан артқан. Бұл ішінің замана тәләпләрін істе тұтып, дүріс ұйыштырылу нәтижесі. Интернетқа шығарғаннан соң біз енді лайклар бойынша, просмотрлар бойынша көре алабыз. Бұл проект оңышлы ма, яйсә жоқ ма. Шуңа көре хәр вақыт қолға қол тұтынышып, біздің проектлар барыға тиеш YouTube канал білен телевизион форматтағы тапшырулар, алар өсер үшін, хәр вақыттағы ішә енді біз бір-бірімізді тулландырып, алға таба өсергә тиеш. Яңа программаларда әзерлиләр, акыллы баш уены һәм шагыйрь сүзе тапшыруы. Туган телдәге балалар каналы социаль челтәрдәге язылучылар санын тагын да арттыру өчен тырыша. Ләнә Бәхтиева, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.